Selam selam dostum. Bugün Kımışkıngırao gazetesi Şallı Tatar Dram Teatr artisti Zülfiye Ganiuli'nin konakta. Ama bizning kızıksındırgan sorularımızı bileşerbiz. İstemsiz? İstemsiz. En birinci sorumuz tradisiyon bulur. Artist bulurga tilögüzni kaçan sizdiniz? Koyşan sizdiniz deyip, ол бала шақтан келе. Міне шешем қоңғырт болғанға, мені гіл түлкі рөллеріне қоялар ен. Бала шақтан балалар бақшасынан берлі. Шуңа көре ол шулай қоңға сіңген де енді менің бүтін вариантлар еді. Міне шулай. Siz Şalı'da tuğansız, Kozan'da, Orşa'da yaşayansız, hazır Kobat Şalı'da. Qaysı özünüzün tuğan şirginiz deyip sanıysız? Qaysı şəhər көңіліңізге en yakın? Менің туған жерім Татарстан деймін әр уақыт. Шуңа көре ең яратқан шәһәр деп әйту дұрыс болмас, чөнки һәрбір шәһәр миңа үзенчә айрым ниндидер матур мизгел белән тормышымны бәйләде. Шуңа күрә Оршаны да яратам. Оршада мин мәктәпне тәмамладым. Андагы укытучылар белән әле һаман да аралашабыз. Аларга хөрмәтем чиксез. Казан инде ул Казан ул мәркәзе. Казанны мин бик нык яратам. Ул матур, шундый илһамландыра торган шәһәр. Шаллы үзенчәлекле, ниндидер менә моңсу, ләкин барыбер шундый якын туган шәһәрем. Шулай. Уйнарга хыялланган ролегез бармы? Беләсеңме? Бала чактан ук менә мин нәрсә беләндер илһамлана идем һәм гел уйлыйдым, мин бу рольне уйнар идем. Һәр укыган китап сайын, караган кино сайын мин гел инде актер күзлегеннән карап утырам да бу рольне уйнар идем дип уйлап утырам. Шуңа күрә минем уйнарга теләгән рольләрем алар иксез-чиксез. Шуңа күрә әлбәттә бар, алар күп. Эң яраткан ролегез нинди? Мин барысын да яратам. Аерым ниндидер рольне билгеләп әйтеп китә алмыйм. Чөнки алар барысы да минекеләр. Шуңа күрә мин аларны барысын да яратам. Сез бит әле укытучы булып та эшлисез. Әлеге һөнәргә кереп киткәндә нинди авырлыклар булды? Нинди яңалыкларны ачтыгыз? Авырлыклар, мин бу өлкәгә 20 яшьтә кереп киттем. Шуңа күрә мине бөтен кеше, бөтен коллегалар, әле ул вакытта директорлар, завучлар миңа яшь балага сыман карыйлар иде. Профессионал түгел, менә бала чагага. Шуңа күрә менә үзеңнең белгәнеңне, үзеңнең авторитетыңны авыр күтәрергә булды. Менә шунда авырлык бар иде. Нинди яңалык? Балалар белән эшләү һәр вакыт яңалык. Чөнки сез искиткеч, сездәге энергия, сездәге теләкләр, уйларыгыз, сез гади зур кеше түгел. Сез хыяллана беләсез, сезнең фантазиягыз бик кызыклы. Шуңа күрә балалар белән эшләү минем өчен көн саен яңалык, һәм кызык яңалык. Siz TikTok'ta var mı? Var. Siz sosyal şirketlerge karata münasebetiniz neydi? Яхшы мөнәсәбәт. Чөнки социаль шелтерләр безнең тормышыбызны җиңеләйтә. Шуңа мин яратам социаль шелтерләрне. Siz nинди йолдызлык астында тугансыз? Балык. Тугансыз йолдызларга ышанасызмы сез? Ышанам. Спектакльләрдә уйнау, рольгә керү, чит кеше тормышы белән яшәп алу сезгә ничек тәэсир итә? Нык аратамы? Чит кеше дип алар бит чит кеше түгел, алар барысы да мин. Ләкин алар һәрберсе мин,
Ләкин предлагаем обстоятельства дигән әйбер бар, терминология. Ләкин аларның һәрбер образның, рольнең предлагаем обстоятельстволары бар. Шуңа күрә мин шуңа керәм дә һәм чыгам. Юк, миңа авыр түгел. Мин армыйм. Спектакльдән кайтканнан соң ял вакытын ничек үткәрәсез? Төрлечә. Артистка булуның сезнең өчен иң авыр һәм иң рәхәт мизгеле нинди? Беләсеңме? Һәрбер кеше үз тормыш юлын сайлаганда бик нык үзенең һөнәренә игътибар итәргә тиеш. Ул аны яратырга тиеш. Әгәр дә ул аны ярата икән, ул бер көнендә эшләп үткәрмәячәк. Һәм инде әлбәттә аларның ул һөнәр сайлау бик мөһим. Һәм мин мәсәлән үз юлымны дөрес сайладым дип уйлыйм, чөнки миңа рәхәт тормышта. Һәм минем тормышымда бернинди авырлыклар юк. Һәм бу эшкә дә кагыла. Һәм гомумән миңа рәхәт яшәргә. Зөфия апа, сез кечкенә чагында нинди идегез? Шул шаянмы, әллә инде бик җитдиме? Мин шук шаян, тыңлаусыз, кире, шундай менә капризный бала идем. Көмеш укучыларга нинди теләкләрегез бар? Бу бит инде бу балалар газетасы, яшүсмерләр газетасы һәм инде менә без һөнәр темасына кереп китә икән. Мин һәрбер укучыга үз тормыш юлында үз һөнәрен сайлап, матур итеп, рәхәт тормышта яшәргә теләкләр телим. Шул гына. Зур рәхмәт. Үзеңә зур рәхмәт.